Сәлем дуслар. Эфирда ТМТV каналының гадел топ-клип кит парады һәм мен аның алып баручысы Айрат Ильясов. Без 21-нче гасыр кешеләре. 21-нче гасыр мәгълүмати технологиялар гасыры. Хәзер бер кешене дә телефон, компьютер, ноутбуклар белән шакатырып булмый. Ә бит үз заманында кәрәзле телефон иясе булу мажорлыкка санала иде. Хит парадыбызның резидентлары үзенең беренче телефонын хәтерлиме? Әлеге сорауга җавапны киләсе сәгатьтә белербез. Без башлыйбыз. Топ-клип хит парадында катнашырга теләүче артистларның саны артканнан арта. Тапшырыбызга яңа йөзләр кертү, тамашачыларга яңа җырлар тәкъдим итү теләге белән без бүген иң аз тавышлар җыйган 2 резидентыбыз белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Кем бүген хит парадтан китә? Җавап экраннарда. Газиз башларымны ни күрәсең, белмәгәнмен икән яшьлектә. Бәхет агачымны яшен сукты, тирән яра салып йөрәккә. Ничек түзим икән яраларга, кайдан эзлим икән давасын. Сабырлык бир Ходай үтәр өчен, сагыш белән бәхет арасын. Ничек түзим икән яраларга, кайдан эзлим икән давасын. Сабырлык бир Ходай үтәр өчен, сагыш белән бәхет арасын. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып бетәм, көтәм очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Топ-клип хит парады дәвам итә. Премьераларны игълан итү вакыты да килеп җитте. Хәзер сезнең каршыгызда иң яхшы иҗади тандем Лилия Гимаддинова һәм Лилия Хайруллина чыгыш ясаячак. Каршы алыгыз. Sihri nurlar sibib, şəşək orta şəşkə qanlarada. Saftaşları belən, güyə nasıl əşə dünyağa. Jirdəgi var aşıqlarıqa, bəxət dililər düzlə. Oqliliyə şəşəklərə, məxəbbətnin bilgəsə. Xoş hisli nazlı güllər, liliyələr, sizgə bəxət dililər. Ayrılmasın yaratqan, yürəklər ixlas bulsun söyürlər. Aqliliyə təsli, ağ bulsun bəxətlər yarlarına.
Liliyeler Liliyeler Ak bəxtlər dəlilər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler Sizgə bəxt dililər Ayrılmasın yaranqan Yürəklər ixlas bulsun süyürlər Xoş isli nazlı güllər Liliyeler Sizgə bəxt dililər Ayrılmasın yaranqan Yürəklər ixlas bulsun süyürlər Икенче премьераны да каршы алырга вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Кайгы борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа, җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым, туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Шатлык сөенечләр килсә, дуслар килә яннарыма, әмма барысыннан ныграк, шатланганы туган була, әмма барысыннан ныграк, әмма барысыннан ныграк, шатланганы туган була. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым, туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә, бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә терәк булып, яшик әле шушы җирдә. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым, туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бу дөньяда әлдә син бар. И туганым, туган кайым, туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен, беләм еллар үткәне саен.
Киләсе резидентыбызга күчкәнче исегезгә төшерәм 12 һәм 13 майда филармония концертлар залында президент агай Фатир Давай исемле театраль солянка узачак. Мин барыгызны да әлеге тамашага дәшәм. Билетларны кассир.ру, билети.ру, концерт.ру сайтларыннан алырга мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Ә хәзер сезнең экраннарда янмас иде йөрәк җыры белән Айфара төркеме. Yaratmadan бүтән берәүне дә, яратмам да инде күрәсең. Үз алдыма бәхетләрем булыр, тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә, онытырга мәллә исәбе. Утлар салып киттең йөрәгемә, нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, söyürlerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa. Bulak itten nige söyürlerine, Тәсілер булгач калдырып, син мине дә белми дисең микән? Яшисең бит син дә сагынып, ышанасы килә күңелеңнең, калмагансың диеп бүтәнгә. Кайталасың әле, кайтам дисәң, Мин гомергә әзер көтәргә. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, söyürlerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa. Sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, sağışlarım sönüp yuvalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, söyürlerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi, bir yalgızı eğer bulalsa.
Илназ Сафиуллин беренче телефонын студент шақта алган. Бик тискәре телефон булды. Календарьда гөлдерис эшләмейде. Өстәвенә телефоннан сөйләшкәндә аралашкан кеше янында булган һәрбер нәрсәне ишетә иде дип искә төшерде эстрадабызның романтик җырчысы Илназ. Аның коды 158. Әлеге кодны топ клип дип башлап 1320 номерына SMS хәбәр буларак язып җибәрегез. Bir übesim kile gözlerinden İseresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Bir şişesim kile sirlerine Yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerini Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Söyü uşağında dürli dürli Qabatlıyım kile isimini Hislerimnin tizginlerini sütüp Yaratasım kile barısını Bir nazlıysam kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İsiresim kile söyüğünden Min bəxtli barı senin bilin Gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Nay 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 Gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Киләсе резидентыбызга Илмира Галимовга күчкәнче барлык талантлы яшьләрне 21 май көнне Кәрим Тинчурин исемендәге театрга TMTV каналы оештырган кастингка чакырып калам. Без музыкаль проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. Син үзеңне сынап карарга теләсәң, кил һәм катнаш. Мөгаен нәкъ син TMTV каналының яңа йолдызы булырсың. Хыялларыгызны чынга ашырырга ашыгыгыз һәм татлы хыял җырын тыңлагыз. Aşkına yazığa, kimdir jeygen azığa Min aşkınam sarı gözlerge
yafarak yurgan Күмген soqamaqlardan Yaşlı gezeler meni izlerge Biz atlagan Parlap soqamaqlarını Barlap Sarı buranlarda Odaşam Tabışırmaz Deyip qavaşırmaz Deyip Uz-özüme haman aldaşam Dik odaşuğuna, dik oldaşuğuna Basar üçün köngel yarasın Dik bare berkile senin belergene Sarı buranlarda kalasın Biz atlagan parlap soqamaqlarını Barlap Sarı buranlarda odaşam Tabışırmaz diye qavaşırmaz diye Uz-özüme haman aldaşam Uz-özüme haman aldaşam Kim aşkına yazığa Kimdir jeygin azığa Min aşkınam sarı kızlarga Sarı yafarak yurgan Күмген soqmaqlardan Yaşlı gözlerimni izlerge Biz atlagan Parlak soqamaqlarını Barlap Sarı buranlarda odaşam Tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip Uz-özüme haman aldaşam Biz atlagan parlak soqamaqlarına Barlap Sarı buranlarda odaşam Tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip Uz-özüme haman aldaşam Uz-özüme haman aldaşam Uz-özüme haman aldaşam Гүлназ Халикованың бірінші телефоны раскладушка Samsung болған. Әлігі телефонны аңа туған күніне бүләк еткеннәр. Аннары Nokia смартфоны шыққаш, жыршы үзенә яңа телефон сатып алған. Хәзер ул iPhone белән куллана. Гүлназның туты кошым жыры өчен тавыш бергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап, 157 кодын язып җибәрегез. Uçraştırdı bizni salqın qışlar ayırmasın idi yemli yazlar nazlasın eli жылы jeyler saqlasın bizni sarı gözler Sen dedi benim tuttu qışım qabız ekşisi yutar
тіләдім, сені ұшыратырға мен тіләдім, сені көрерге тіләгеннер шын ғаша екен, мен тілеймін сені сүйерге. Сен беті менім тұтты қышым, қабзықшы сүйутым, қоларыңды бір қолымада ұшығал бірге құшым. Кетер қышлар, жетер язлар тағын, мен кетмәмін қышлар ардынан, мен қалырмын сенің жүрегіңде, сен яратқан кішін мені болып. Сен беті менің тұтты қышым, қабзықшы сүйутым, қоларыңды бір қолымада ұшығал бірге құшым. Сен беті менің тұтты қышым, қабзықшы сүйутым, қоларыңды бір қолымада ұшығал бірге құшым. Гүлнара Тимиржанова да үзенең беренче телефонын бүләк итеп алган. Әле дә беренче кәрәзле телефонны хәтерлим. Nokia дип исенә төшерде җырчыбыз. Татар җаны җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 156 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Да, красота. Да, улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эх, улым, мен әлі ол уақытта кішкене болдым. Улым, başıma kiyindi. Salkın tiymesin. Yazmıştan uzun yok değil. Biterge gerek buluruz. Күпләр шул туганы якларыннан чакыру белән чыгып киткәннәр. Казак, кыргыз, үзбәк илләрендә чит җирләрдә гомер иткәннәр. Тырышта син, уңганы да сине халкым, күңелеңдә бетмәс моңы бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә улы йөрәк бар. Вакыт дейіп тұрмышы оңғаннарын Ішләп ғөмірге Илләріннән туғаны жерләріннән Ұзатқаннар түрлі жерләрге Тұрышы да сен, оңғаны да сені халқым Күңеліңде бітмәс мұңы бар Татар қаны,
Яшәрәсең һаман, тырыш халкым белән авылым. Тырышта син, уңганда сине халкым, күңелеңдә бетмәс моңың бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә олы йөрәк бар. Тырышта син, уңганда сине халкым, күңелеңдә бетмәс моңың бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә олы йөрәк бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә олы йөрәк Киләсе резидентыбыз Илшат Жаляловка беренче телефонны 2002 елда абыйсы бүләк иткән. Җырчы ул вакытта беренче курста укыган булган. Маркасын да хәтерлим, Motorola. Ул чакта аларны кирпич дип йөртәләр иде дип сөйләде Илшат. Аның өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 154 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. 3нче урын иясе экраннарда. Каршы алабыз. Кая китте соң безнең үткән мәктәп еллары, таныштырган һәм очраштырган авылыбызның клуб юллары. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны телим. Бергә булыйк, бергә дисәк тә, безнең хыял чынга ашмады. Берсен-берсе сөйгән ярларны язмыш төрле якка ташлады. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны телим. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик синең бәхетле булуыңны телим.
Хәзер син бит башканың яры. Үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик синең бәхетле булуыңны телим. Лия Шамсинаға бірінші телефон әнисіннен көшкен Motorola раскладушка. Әлігі телефон қолыма келіп ілеккәш, бәхетімнің шиге yok еді деп сөйледі яш башқарушы. Лия Шамсина үшін тауышларыңызны қызғанмағыз, 1320 номеріне 160 коды. Ол бүгін екінші орында. Құтлыйбыз! Әгер уңыш сиңа барып тикренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт. Әгәр тормыш авыр мәшәкатең сиңа салса, төреп тирә-ягыңнан, авыр йөктә сагыш йөрсә, җилкәләргә сарылган, җилкәләргә сарылган. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт,
Хит парадыбызның лидерларына да килеп җиттек. Гүзәлиянең беренче кәрәзле телефоны формасы буенча бик зур булган. Nokia телефоннары уй заманында бик популяр иде дип хәтерләргә чумды җырчы. Аңа беркем дә әлеге телефонны бүләк итмәгән. Ул үзе барган да сатып алган. Гүзәлия белән Радикның җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 149 коды белән SMS хәбәр җибәргез. Киләсе атнада да шундый позициялар яулый алсаң дигән теләк белән беренче урын иясен каршы алабыз. Кәефем юкшакта, мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит бик яхшы беләмен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Шатлыгың ташкында мин учам яныңа. Мизгелләр эчендә мең кабат кабынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Аз гына югалсам, мин сине сагынам. Саф сөю алдында баш иям табынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, Яныңа агылам. минем соң кемем бар. Югалтмый сагынган, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Бүгенгә шулар топ клип хит парада резидентлары өчен 1320 номерына яраткан башкаручыгызның коды белән SMS хәбәр юллап, яки безнең ВКонтакте официаль сайтында тавыш бирә аласыз. Әлегә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубулашам. Сау сәламәт булыгыз. Пока.
Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishak. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bu kun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefona 226 02 70.